Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Яшь инспекторлар, лагерь тәрбияләнүчеләре юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүдә сынашты. Конкурсның максаты юл куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәү. Җәйге ял вакытында балаларның урамнарда, юлда һәм транспортта тәртип күнекмәләре һәм юлда йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәүне тәрбияләү. Дистә ел сыйндыра. Шәһәребездәге мәдәни чаралар дәвам итә. Идея, конечно, замечательная. Все это бесплатно, на свежем воздухе. Мы ждем каждый раз концертов. Бай тарихлы Алабуга. Луч телекомпаниясе хезмәткәрләре сәяхәттә булып кайтты. Яңаша итеп иҗат итәргә, яңаша итеп яшәргә ниндидер көч-куәт бирә торган урын ул минем өчен. Шуңа күрә дә анда яратып йөрибез. Калабызда чиста һава экологик операциясе узды. Аны Татарстанның экология һәм табигать ресурслары министрлыгының Көньяк Көнчыгыш территориаль идарәсе белгечләре ЮХИДИ идарәсе инспекторлары белән бергәләп уздырды. Идарәнең әйдәп баручы белгече Алина Җәләлетдинова сүзләренчә, соңгы елларда автомобильләр саны артуга карамастан, Татарстанда атмосфера һавасында сүрем газларына бәйле вәзгыять уңай якка үзгәрү күзәтелә. Бу күпчелек машиналарның 5-нче яки 6-нчы экологик класслы булуы белән бәйле. Оларда зарарлы маддәләр двигатель җайланмасын модернизацияләү хисабына нулигә кадәр диярлек киметелгән. Бу юлы тикшерелгән 66 автомобиль арасында нибары берсендә генә нормалардагы тайпылыш ачыкланган. Автомобиль йөртүчегә карата административ тәртип бозу турында беркетмә төзелгән. Кемнәр юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшырак белә, велосипедны остарак йөртә һәм беренче ярдәмне яхшы күрсәтә. Мәктәп яны лагерьларында тәрбияләнүчеләр әнә шуны ачыклады. Юл хәрәкәтенең яшь инспекторлары Дозор бәйгесендә катнашу өчен 13 шәһәр һәм авыл мәктәбе үзләренең командаларын тәкъдим итте. Бүген балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә 50-гә якын яшь юл хәрәкәте инспекторы очрашты. Алар белән Алсу Нуриева аралашып кайтты. Балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгендә мәктәп яны лагерьларыннан барлыгы 13 команда иң грамоталы яшь юл хәрәкәте инспекторларын ачыклау өчен җыела. Беренче чиратта алар команданың исемен һәм девизын тәкъдим итәләр. Дети и родители, не надо нам аварий, будем долгожители. Балаларга 8 станция әзерләнгән. Табышмаклар, эрудит, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүчеләр, балык тоту, велосипедны фигурлы йөртү, җир станциясе, беренче ярдәм күрсәтү һәм юл билгесе. 5-нче станциядә балалар юлда йөрү кагыйдәләрен белүне тикшерәләр. Әлеге минутларда минем артымда светофорики командасы сорауларга җавап бирә. 15 минут эчендә аларга 15 сорауга җавап бирергә кирәк. Бер дөрес җавап аларга 1 балл китерәчәк. Моннан тыш бәйгедә катнашучылар юл билгеләрен һәм светофор сигналларын белүләрен күрсәттеләр. Тематик ребуслар шиштеләр. Йомгак ясаганда биремнәрне дөрес үтәү генә түгел, этапларны узу тизлеге дә исәпкә алынды. Велосипедта фигурлы йөрү күнекмәләрен күрсәтү барыннан да авыррак бирелде ди 13-нче мәктәп командасы. Всего тяжелее были шарики перемещать. Еще где надо было вот так проехать там. Лево-направо. Это было очень тяжело. Ну и все. Югары мактама командасы бәйгегә теория ягыннан яхшы әзерләнә. Кагыйдәләрне мәктәптә дә өйрәндек, өйдә әниләр белән дә кабатладык диялар. Үзләре өчен иң мөһимнәрен дә билгеләгәннәр. Нужно пристегиваться в машине, не мешать водителю. Когда переходишь дорогу, не быть в наушниках, не играть на телефоне. Куркынычсызлык турындагы искәртмәләр бер кайчан да артык булмый ди белгечләр. Ел башыннан Әлмәт юлларында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 5 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 5 бала зыян күргән. Узган елның шул ук вакыт аралыгы белән чагыштырганда һәлакәтләр һәм зыян күрүчләр саны арткан.
Ел сайын Әлмәт муниципаль районында мәктәп лагерьлары арасында яшь юл инспекторлары ЮИД дозор дип аталган шәһәр күләмендә конкурс үткәрелә. Конкурсның максаты юл куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәү. Җәйге яу вакытында балаларның урамнарда, юлда һәм транспортта тәртип күнекмәләре һәм юлда йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәүне тәрбияләү. Бәйге нәтиҗәләре буенча беренче урынны балалар яшь-үсмерләр иҗаты үзәге командасы алды. Икенче урында 5-нче гимназия коллективы, 3нче урынга Ризатдин Фәхретдин исемендәге 1нче гимназия балалары лаек булды. Барлык катнашучыларга да призлар һәм бүләкләр бирелде. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайдада мәктәп яны лагерьларында тәрбияләнүчеләр катнашында хәрәкәт иминлеге дип исемләнгән чара узды. Аның максаты юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалау, укучылар арасында юл транспорт травматизмын профилактикалау. Әлеге чара район башкарма комитеты, мәгариф бүлеге, ЮХИДИ хезмәте һәм балалар иҗаты үзәге белән берлектә оештырылган. Теманы Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Балалар иҗаты үзәгендә узган чарада муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, мәгариф идарәсе начальнигы Зөлфия Гыйләҗева, юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесенең район бүлекчәсе җитәкчесе Альмира Сәгъдәтуллина катнашты. Юлда үзеңне ничек дөрес тотарга, юлны ничек кичәргә, катнашучылар шул сорауларга җавапны ачыклады. Җәйге яллар вакытында балаларны юл транспорт һәлакәтләреннән саклау һәммәбезнең төп бурычы. Бу хакта җитәкчеләр дә ассызыклады. Вазый тел белән аңлатырга тырыштык балаларга, менә кайдан ничек юлны чыгарга була, велосипед белән барганда ничек чыгарга була, әти-әниләр белән йөргәндә дә менә юлны теләсә кайда йөгереп чыгарга ярамый, үзең дә ярамый, еще өлкән кешеләрне күрсәң аларга да значит замечание ясарга кирәк дидек. Машина утыргач инде ремень тагырга кирәк. Менә бөтенесен сөйләдек. Шуңа инде и суларда да менә безнең бүген инде икенче тема булса да суда да менә теләсә кайда значит барып су күрергә ярамый, олы кешеләрдән башка үзең генә суга кирип барырга ярамый дип анда аңлаттык. Шуңа без бик өметләнәбез, безнең менә шу каникуллар матурына үткәребез дә, бөтенебез дә исән-сау мәктәпләргә җыелырбыз дип өметләнәбез. Балаларга юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтү буенча мондый чаралар алга таба да оештырылачак. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда әлмәтлеләр яратып ял итә торган иҗтимагый киңлекләрдә уен җиһазларын яңарталар. Сәламәтлек паркы, Шарлавыклы буалар территориясендәге мәйданчык, Яшьлек скверы, Мәгариф бульвары бу урыннар колабыз халкын һәм кунакларына бик күп еллар дәвамында синдерә. Әлбәттә, балалар мәйданчыкларындагы җиһазларның актив кулланышы нәтиҗәсендә аларның тузуы да табигый. Район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова җаваплы хезмәтләргә әлеге мәйданчыклардагы зарарланган элементларын алыштыруны йөкләде. Яңарту барышында Сәламәтлек паркында 3 яңа батут һәм 2 таган, трос һәм тарзанканы беркетү системасын алыштырылды. Шәмси-Нур паркында 3 урам тренажеры, шәһәр күлендә 2 эчә торган фонтан һәм 3 атынгыч, Шарлавыклы буаларда 5 яңа батут һәм 3 таган нәни әлмәтлеләрне сөендерергә әзер. Әлеге иҗтимагый киңлекләр балалар һәм аларның әти-әниләренең яратып уйный торган урыны булу өстенә әле төрле мәдәни чаралар бара торган урыннарда. Шуларның берсе мәдәни мөхит проекты. Ул колабызда моннан 5 еллар чамасы башланып киткән иде һәм әле дә дәвам итә. Җомга һәм шимбә кичендә шәһәр һәм районның 8 иҗтимагый киңлегендә шул исәптән яңа булдырылган Әлмәт сусаклагычы территориясендә халык өчен күңел ачу программаларын күрергә була. Каракүз скверында Йоршыллык Коласы филармониясенең наигрыш ансамбле чыгыш ясый. Ул тамашачыны иске трамвайга утыртып, илебезнең истәлекле урыннары буенча үзенчәлекле музыкаль сәяхәткә алып китте. Концертларга яратып йөри торган тамашачылар мондый очрашуларны яратып көтеп ала. Мәдәни мөхит җәйнең иң истәлекле мизгелләренең берсе ди алар.
прекрасная идея, конечно, замечательно. Все это бесплатно, на свежем воздухе. Мы ждем каждый раз концертов. Голоса шикарные. Вообще. Да. А какое исполнение? Я говорю, надо же, мы прямо... Я говорю, восхищаемся всем этим. А как часто бываете на концертах культурной среды города? Постоянно, ни один не пропускаем концерт. Потому что мы здесь рядом живем. Мы выходим на прогулку и отдыхаем. Каждый концерт отличается друг от друга по стилистике, по тематике. Да, очень интересно. Тамашачылар бу юлы да кунак ансамбль чыгышларын яратып кабул итте. Авторлары билгеле булса да, күптән инде халыкныкы сыман кабул ителгән билгеле җырларны музыкантларга һәм солистларга кушылып җырладылар. Мәдәни мөхит проектын гамәлгә Татнефть компаниясе куйды һәм 9 ел дәвамында уздырып килә. Бу сезонда программага Сандугач сайрар илем, Браво Әлмәт фестивальләре лауреатлары чыгышлары, балалар өчен күңел ачу чаралары, жанлы музыка, якты бию кичәләре һәм остаханәләр керә. Бу проект Колабыздан тыш республиканың көньяк көнчыгышына караган башка торак пунктларда да уза. Ул атаның һәр җомга һәм шимбә кичендә алдан билгеләгән урыннарда булачак. Афишаларны безнең социаль шелтәрләрдә дә күрә алырсыз. Надифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Жәй үзе бір ғымыр декой біреулер шоңа да, елның бұл рәхәт фасылынан көплері яқты кешірішлер білән тұлыланып қалырға ашыған. Луч телекомпаниясы хізмәткерлері де уникаль истәліклі урыннары һәм бай тарихы білән танылған қунақшыл Алабуғада болып қайтты. Экскурсия ұнтылмаслық тәксирлер генә түгел, яңа сюжетлар һәм программалар булдыруға илһамландырып, ижади энергия дә бирде. Мең гасырдан артык тарихы булган Алабугага сәяхәт каланың архитектура символы саналган Спас ширкәвен караудан башланып китте. Бу кырылманың тарихы 16 гасырдан башланган. Вот в этом храме был крещен в 1883 году Николай Пинегин. На фамилию, скорее всего, сейчас реакции никакой не будет. А теперь слушайте. Если кто-то был в Санкт-Петербурге в музее Арктики и Антарктики, это недалеко от Невского проспекта, буквально параллельно, улица Марата. Так вот, человек, родившийся в Елабуге, крещенный в этом храме, открыл тот музей и был первым его директором. Шәһәр урамнарын автобус тәрәзәсеннән күзәтә-күзәтә иҗади коллектив Танай урманындагы Кызыл тауга таба юнәлде. Бу исә заманында күренекле Алабуга сәүдәгәренең яраткан ял итү урыны булган. Биредә без Нарат урманының үзенчәлекләр турында белеп, бөек рус рәссамы Иван Шишкинны илһамландырган матур пейзажларга сыклану мөмкинлегенә ирештек. Тирә-яктагы ландшафтларның матурлыгы беркемне дә битараф калдырмады. Ondan соң уникаль табигать һәйкәле, Камы ярында урнашкан Шайтан каласы манарасы. Риваятлар белән уратылган бу урында һәркем үз теләкләрен теләде. Барынан да бигрәк миңа хыялларны чынга ашыра торган ритуал ошады. Аны без Шайтан каласында башкардык. Гомумән безнең экскурсия музейлар буенча түгел, ә менә шундый изге урыннар буенча корылган иде. Иң беренче чиратта безгә материаль теләкләр һәм кешегә начарлык теләргә ярамый икәнен билгеләп үттеләр. Аннары без иң изге хыялыбызны сайлап алып, ритуалны башыннан азагына кадәр башкарып чыктык. Иң азакта 1000-нче еллар тирәсендә төзелгән бинага кулларыбызны куеп, чын күңелдән аның якын арада чынга ашуына ышанып тәмамладык бу ритуалыбызны һәм киләсе урыннарга киттек.
Юлыбыз бұрынғы Екатерина юлы буенча кеше наратлыктагы изге шишмәгән Пантелеймон дәвалаучы исеме астында да билгеле булган инешкә таба сузылды. Алабуганың 7 шишмәсеннән ничек бар, шулай сакланып калган бу бердән-бер шишмә үзенең шифалы суы белән билгеле. Экскурсиядә катнашучылар чиста судан ләззәт алды һәм тынычлык белән хозурланды. Алабуга минем өчен ул менә соңгы вакытта модага кирип киткән сүз бар бит әле. Көч урыны, менә шушындый көч урыны. Илһам чыганагы булып тора. Мин инде анда махсус Алабуганы күрер өчен генә аның тарихы, аның кызыклы музейлары һәм әлбәттә инде бүтәннәргә үрнәк булырдай гидлары белән танышу максатыннан хәтерем ялгышмаса 7нче тапкыр булуым. Барган саен мин үземә анда яңалык ачып кайтам. Барган саен ниндидер яңаша итеп иҗат итәргә, яңаша итеп яшәргә, ниндидер көч-куәт бирә торган урын ул минем өчен. Шуңа күрә дә анда яратып йөрибез. Алабугада ел сайын музейларда төн дигән акция була. Менә шушында 3 кенә тапкыр булган булды инде. Анда да шул ук эшләүчеләр, шунда музей хезмәткәрләре бүтәннәргә хас булмаган ниндидер бер айрата мәхәббәт белән үз музейлары турында, үзләренең күренекле шәхесләре турында, үзләренең күренекле экспонатлары турында сөйлиләр. Һәм андагы һәр экспонатның үз легендасы бар. Шуңа күрә мин Алабуганы бик яратам. Бу юлы инде хезмәттәшләребез белән дә без беренче тапкырына булмадык. Бер 10 ел элек шулай үзебезнең Луч телекомпаниясе коллективы белән булып кайткан идек. Нәкъ шул гид безгә Алабуганың төп музейлары белән таныштырган иде. Бу юлы инде без Алабугадан бераз читкәрәк китеп, аның тирә-юнендәге матур һәм кабатланмас, искитмәле гүзәл табигатен күрү бәхетенә ирештек. Бусы да минем өчен үзгә яңалык булды. Киләсе җәйгә мин шушы маршрут буенча һичшиксез барырга дип ниятләп торам, Алла бирсә. Дусларыбыз белән, балаларыбыз белән. Әлбәттә инде җиләк вакытын туры китергә кирәк, ләкин чөнки андый ачык, чиста, матур урманда үскән каен җиләген мин бары тик Мәскәү урманнарында гына күргәнем бар иде. Сәфәр мавыктыргыч сәяхәт кенә түгел, яңа иҗади проектлар өчен илһам чыганагы да булды. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.